Алтын көздә, кояшлы көндә бүген Жуковский урамы 9-нчы йорт янына Фәнис Яруллин иҗатын сөючеләр җыелды. Шагыйрьнең «Мин тормышны яратам» дип аталган беренче җыентыгы 1964 елда дөнья күрә. Армиядә хезмәт иткән чагында имгәнеп йөри алмаса да, тормышта һәм иҗатта үз урынын таба ул. Шулай булуга карамастан, мин тормышка гашыйк дип, шушы тормышка яратып яши белеп, шушындай шигырьләр китабын чыгара бит беренче. Мин моны үзе бер зур батырлык дип саныйм. Һәрбер кешенең күңелендә, һәрбер кешедә шушындый бер соклану, шушындый бер гыйбрәтле, шушындый бер үрнәк ала торган шәхес. Ул безнең күңелдә һаман яши. Сынчы Фәнил Вәлиуллин да Фәнис Яруллинны көчле шәхес буларак тасвирлый. 46 китап авторы, Дуслык ордены иясе, Муса Җәлил һәм Габдулла Тукай премияләре лауреаты. 2001 елда Минтимер Шәймиев указы белән аңа халык шагыйре исемен бирәләр. Мемориаль такта ачу тәкъдиме белән Татарстан президент аппараты җитәкчесе Әсгать Сәфәров чыга. Гомеренең соңгы көннәренә кадәр Фәнис Яруллин әлеге йортта 2нче катта яшәгән, иҗат белән шөгыльләнгән, үзендә кунаклар кабул иткән. Аның белән аралашу сине тагын да бәхетлерәк итә иде дип искә ала Фәнис Яруллинны дуслары. Урыннан козгала алмыйча дистә еллар буе ята, әмма ләкин анда бернинди зарлану юк. Ул тормышның матурлыгын күрә, тормышның гүзәллеген күрә, кешеләрдән яхшылык эзли, һәм аның шигырьләрен укыгач, авыр исле түгел, килсә яшисе килә башлый. Тамашачылар аның җырларын бик яратып тыңлыйлар һәм аның спектаклен карарга яраталар. Ә менә мин әйтик, сатирик язучы буларак аның юмористик хикәяләрен бик яратам. Мемориаль такта ачылу тантанасында бүген Фәнис Яруллинның якташлары һәм тормыш иптәше Нурсия Яруллин да чыгыш ясады. Гадәйлекне ярата идем. Тырыш иде артыгын инде, шундай хәлдә булуына карамастан, ул бик күп эшләде. Йокысыз кеше инде ул. Төннәр буе эшләгән вакытта буладыр инде, йокламаган вакытларда. Аның әсәрләре әле бүген дә җыентыкларга тупланып бастырыла, шигырьләрен яттан беләләр. Бер көнеңне бүләк итче миңа, сорамыймын шуннан артыгын. Өр-яңадан терелеп китсен әле, үлеп бара торган шатлыгым. Шатлык учак бит ул. Ә учакка утын истәп тору кирәкле. Учак сүнмәсен дип өзеп салып торам анда йөрәкне. Чын мәгънәсендә татар халкының бөек улы дип атый алам мин аны, һәм ул бик нык, бик зур эз калдырды үзенең әдәбиятында. Без дә инде үз чиратыбызда балаларыбызга шуны түкми чәчми җиткерергә тырышырбыз. Айгөл Бәдретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.